Исәнмесез. Бүген бездә кунакта Ерак Шәрык вәкиле, Хабаровский крайыннан, Комсомольский на Амуре шәһәреннән информатика укытучысы Ира Лазавик. Ул Таҗетдинова фамилиясе белән Казаннан пединститут бетереп эшләргә киткән бер 30-40 ел элек һәм әле һаман да шул Ерак Шәрыкта йөри, ел саен кайтып йөри Казанга һәм туган ягы Башкортстанга, Илеш районына. Искә алыйк әле, менә 2000 елларда бит Татар конгрессының вәкилчелеге башланды. Хәзер инде Ерак Шәрыкта чаралар үтә, Татар конгрессы вәкилләре еш кына булып тора, хәтта федераль Сабантуйда булды. Бу эшләр ничек башланды? Сезнең Хабаровскида кайчан, Комсомольский на Амуреда һәм Хабаровскида татар оешмасы башланды? Мин инде башка төбәкләргә кагыласым килмәй, Ерак Көнчыгышның Амурдагы Комсомольский турында гына әйтеп китәсем килә. 1999 елны без очраштык ике татар кешесе. Мин инде мәктәптән дәресләрем беткәч чыктым да, кибеткә кердем һәм шунда ярым ай таккан кешегә игътибар иттем. Муенында, әйе. Башкалар тәре тагалар? Әйе, аның инде ярым айы, шундай алтын ярым ай, шундай матур булып күренеп тора иде. Булмаган бу. Әйе. Шуннан мин аннан сорадым, әле сез татармы дип. Ул әйтә, әйе, мин татар ди. Мин әйтәм, мин дә татар менә. Шулай танышып киттек, сөйләшеп киттек. Бу Рөстәм Абдуллин булып чыкты. Ул инде миңа әйтте, менә атна ахырында без 4 кеше адресын әйтте, шунда җыелабыз, барыбыз да татарлар. Килегез сездә, якынрак танышырбыз, бергәләп сөйләшербез. Ниләр эшләргә дип инде. Шуннан без очраша башладык, сөйләштек бергәләп, хәл иттек инде менә ничек тә безгә татар җәмгыяте кирәк дип уйладык. Шуны оештырырга булдык. Мин үзем укытучы булгач һәм арабызда инде бердән-бер татар телен белгән кеше булгач, якшәмбе көн мәктәпләрен оештырдым. Без татар теле буенча, әйе. Без 5 кеше идек. Менә башлап йөрүче безнең җитәкче инде ул вакытта Давлетшин Ханиф Гашикович иде. Ул кичкенә бер ширкәтнең җитәкчесе иде ул вакытта Амурда Комсомольскийда. Шуннан эшкуар менә Рөстәм Абдуллин, укытучы мин, Ира Лазавик Таҗетдинова һәм журналист Альберт Хабриевич бар иде. И табиб үзенең аның медицина үзәге бар иде ул вакытта, Якупов Григорий Рашидович. Менә шул 5 кеше инде җыйдык татарларны. Мине укыткан мәктәп-ара комбинатта җыйдык беренче тапкыр. Мин инде килдем, бер үзем каршы алдым барлык татар кешеләрен. Амурда Комсомольскийның таныштым алар белән, сөйләштем, аңлаттым. Безнең инде ниләр уйлап йөргәнебезне. Һәм менә шундый тәкъдим ясадым аларга. Теләгез булса, әйдәгез, менә якшәмбе көн мәктәбе оештырабыз, мин телне беләм, сезне дә татарча өйрәтермен дип. Кеше бик күп килгән иде. Беренче елны менә без атнага бер тапкыр инде мин ял көннәрендә шул үзем эшләгән кабинетта татар тел дәресләре алып бардым. Менә шулай оешып киттек. Бу 99 елда булды. Бу 99 елда. Һәм шунда беренче тапкыр Комсомольский на Амуреда шундый татар җәмгыяте булып китте. Сез Рөстәм Абдуллиннар белән гамәлгә куйдыгыз моны. Хабаровскийда ул оешма бар иде моны. Ул вакытта менә Хабаровскийда инде алар шулай ук берләшкән, берсен-берсе белән аралашкан һәм дә алар Сабантуйлар үткәрә башлаган иде. Сәрвәрдин Туктаров Сәрвәрдин кул астында, әйе, аларда Рөстәм Абдуллин да күренгәли килгән. Әйе. Аларның инде әле булса менә шул бәйрәмнәр, төрле Сабантуйлар ел сайын үтеп тора, оештыралар. Бу тарих, татар конгрессының тарихы, татар милләтенең тарихы, Ерак Шәрыкка бит инде без беләбез, Габдрашид Ибраһимовлар йөргән, Гаяз Исхакыйлар йөргән һәм шуннан соң бик Казаннан йөрүчеләр, татарлар хәрәкәтләре хәтерләмим, юк, нишләптер шулай булган ул. Һәм сез шулай башлап җибәргәнсез. Мин дә 2001 елда барып чыктым бит инде шунда күрергә сезне һәм Владивостокта булдык, сездә булдык, Хабаровскийда булдык һәм бу турыда сөйләшмәбез хәзерге. Менә 2002 елда сиңа туры килде Татар конгрессында трибунадан чыгыш ясарга бу Ерак Шәрык хәлләре турында һәм Владимир Путин катнашлыгындагы очрашуда бик саллы чыгыш булды һәм бу чыгыш белән бөтен танышты инде. Әле дә стенограммада да бар бу. Путин синең чыгышларны комментировать итте.
Инде без аннан көчеп кайтабыз, алыйса дигән кайтмагыз, анда яшәгез дип Путин сине уговорить итте. Халык алдында, Кремльдә бит, Казан Кремльдә булган очрашу 29 август 2002 ел Татар конгрессы делегатлары белән. Менә шушы вакытта син хәтәр йолдыз булып киттең. Минемчә шулай. Үзгәрдеме шуннан соң тормыш, мөнәсәбәтләр ничектер, үзеңнең карашлар, үзең шамаладыңмы Казанга килеп Минтимер Шәймиев белән, Путиннар белән милләт турында сөйләшүең? Әлбәттә, чөнки менә чынлап та ерак көнчыгышлыларның татар дөньясына Казанга юлы, мин әйтер идем, менә 2000 елны минем Казанга кайтуымнан башланды дип. Менә без инде шулай бер кадәр вакыт эшләгәннән соң Хәниф әфәнде әйтте, менә Ира, син ялга кайтасың, зинһар Казанга бар, ничек тә булса, анда белешеп кил, документларны безгә ничек дөрес итеп әзерләргә, ничек итеп теркәлергә икән дип. Менә мин шул сорау белән бөтен дөнья татар конгрессына килдем һәм Римзил әфәнде белән сезнең белән таныштым. Шул вакытта инде менә шул минутлардан, шул елдан 2000 елдан инде безнең элемтәләр башланды. 20 еллык булып киткән бит инде. Әйе, менә Уставлар алу, планнар алу, танышу. Менә шулай башланды бөтен дөнья татар конгрессының Дальний Восток, Ерак Шәрыкътә, Хабаровский краенда, Комсомольский на Амуре шәһәрендә булган татар җәмгыятенең эшләре һәм Ира Тазиева Лозовик ул вакытта бөтен Ерак Шәрык татарларының тормышы турында Татарстан радиосына, Азатлык радиосына хәбәрләр биреп торды. Инде еллар үтте, үзгәрде, хәзер инде син ветеран, анда эшләргә йөрисеңме, хәр юкмы? Әбиләр танышмы әле ул ударный төзелешкә барган, Комсомольский төзегән әби бабайлар бар иде анда сезнең үзәккә йөргәнче тел өйрәнүчеләр бармы алар? Әйе, не кызганыч, менә ул әби бабайлар елдан ел кими инде, аларның саны бик аз калдылар алар. Инде аларның балалары, оныклары телне дә белми, алар инде татар дөньясына бик тартылмый да, менә шунысы кызганыч. Елдан ел Яшьләрне җәлеп итү җиңел түгелдер инде. Яшьләр белән эшләү бик авыр, әлбәттә. Алар тел кулланылмагач, ул төбәкләрдә инде безнең Амурда, Комсомольскийда алар бик теге татар эшләренә тартылмый. Шулай да менә Сабантуйлар үткәндә, ниндидер инде бөтен шәһәр күләмендә вакыйгалар булганда, алар килә, катнаша. Менә мин үзем әйтер идем мәктәптә, татар балалары, менә әбисе татарманың, бабасы татарманың, алар һәрберсе минем янга килә. Алар үзләрен менә Ира Мирзаханифовна мин дә татар дип әйтәләр. Хәтта менә аңында бар буларның татар. Бар. Буенча татар, әтисе әнисе татар булгач, сиңа киләләр. Әйе, минем янга киләләр. Минем үземнең дә аларга карашым менә аеруча шундай, аеруча инде икенче төрле, бик яхшы итеп карыйм аларга, якын итеп менә ул балаларны үземчә инде. Хәтта менә бер малай 1-4 ел элек инде, ул хәзер мәктәпне бетереп чыкты. 8нче класстан ук минем белән кем янында булсак та, койда булсак та, мәктәпнең кой пошмаганда булсак та, исәнмесез дип исәнләште. Менә шуннан өйрәнеп күп балалар минем белән исәнмесез дип исәнләшәләр, һәм дәрес тәмамланганда ул инде сау булыгыз дип чыгып китә торган иде. Мин аңа шундай аптырап, Саша, сине кем өйрәтте димен, мине ди дәвәтием өйрәтте дип әйтә торган иде. Димәк, һәр кешегә бар үзенең тамырлары, милләте газиз, маңкыртлык булса да, барбар намусы, ниндидер хисләре кала аның. Аны кырстырга ярамый, хәтта аның телен белмәсә дә, димәк, аның күңелендә бар булырга мөмкин бит инде. Әлбәттә, шулай дип уйлыйм. Сораулар күп булыр иде. Чөнки 37 ел буе шунда яшәп ятасың, пединститут бетергәч, путевка буенча кителгән бит инде. Юллама буенча, Инде хәзер үтәлде, миссия үтәлде, укыттың, бик шәп укытучы, бик күп данлы исемнәрең бар инде. Һаман да эшне ташламыйсың. Нишәп кайтмыйсың ул туган якка? Аның сәбәпләре төрле дип әйтер идем. Туган яктарда әлбәттә. Анда бит миграция бар. Путин сине бит үгетләп карады, сез анда кайтмагыз, шунда тамыр җибәрегез дип әйтте инде. Сен әйттең, безнекеләр динамика көчле, миграция үзәккә кайталар дип әйттең. Үзең кайтмыйсың? Әйе, халык күченә. Күченәме әле дә? Күченәләр, бик күп күченәләр. Әйтер идем, менә җылы якларга, Краснодар краена инде, Анапа шәһәрләренә халык күпләп күченә, Петербургка китәләр, Мәскәүгә китәләр күпләр. Менә мин үзем ел сайын ялга кайтып йөрим. Шуңа
сагынуым басылып тора дип әйтер идем бер яктан, икенче яктан, менә минем кызым кайтып Казанда 7 ел эшләде, яшәде. Монда хезмәт хаклары түбән, яшәү, яхшы эш табу бик авыр. Ерак көнчыгышта укытучылар җитми. Менә куып чыгаручы юк. Эшем бар, эш булгачтан инде акча эшләр мөмкинлек булгач, шуның өчен кайтмыйм дип уйлыйм әлегә. Һаман да менә кайтам дип әйттең. Димәк, бу Казанга кайтам. Илешкә кайтам бит, Иштирәк авылына. Илеш, Иштирәк ул татар дөньясының билгеле кешесе, хәтта Кызыл таңның редакторы Фаил Фатхетдиновның да туган авылы, син авылда, башкалар да бар. Роберт Миннуллин да шул яктан бит инде. Безнең районнан. Ничек хис итәсең үзеңне? Менә хәзер бит әле сезнең илешләрне, чакмашларны, дүртиллеләрне башкорт теленең көнбатыш, дөнья көнбатыш диалектының да сөйләшүчеләр дип. Менә Казанга килдең. Радио ишетәсең. Нинди телдә сөйләшәсез ул сөзелештә? Кайткан вакытта сизәсеңме? Без әлбәттә татар телендә сөйләшәбез. Без бит татарлар. Менә мин үземне хәтерләгәннән бирле гаиләдә үземнең паспортыма карап кичкенә чакта инде. Әниемә сорау бирә торган идем. Әнкәй, ни өчен минем паспортта башкорт дип язылган? Без бит татар дип. Шуны миңа әнием мәрхүм булай дип аңлатты. Эй кызым ди, аны бездән кем сорап тора инде? Менә сельсовет аны башкорт дип яза да бирә дип әйтте менә. Шул вакытта аны үзебезнең татар кешеләре, Шакировлар, Ахмеджановлар заманында эшләнгән инде ул. Искә төште. Бер вакыт син вакыттагы элекке райком секретаре Рахманов бит инде герой иде. Талгат Лутфуллович. 80% башкортны тутырган Илешкә үрсеткән кеше бит инде. Шуның белән барып очраштың шуны. Шул сөйләшүне искә алалы. Аның белән сөйләшергә насип булды бит инде. Ул кеше ничегрәк булды? Ул ни өчен эшләгән икән бу эшне? Әйттеме? Менә минем җәйге ял вакытымда бер елны мин тоттым да Рахманов Талгат абыйны эзләп киттем. Ул Красноусольскида шифаханәдә ял итә иде ул вакытта. Барып таптым мин аны. Красноусольскига бардың? Бардым менә эзләп үзем. Татар хәрәкәтенә катнашкач, Илешнең нинди милләттә икәнен беләсе килгәнгә инде бу. Бу чыккан бу, чөнки элек булмаган бит. Революциягә кадәр булмаган. 60-нчы елларда, 50-нчы елларда булган. Димәк, тиз генә башкортлашып киткән Илеш районы. Бик гаҗәеп бит инде менә шул. Сорауларым күп иде аңа, аның белән очраштык. Ул бик ягымлы, бик шундый игътибар белән мине тыңлады, бик әйбәт итеп сөйләшеп утырдык без аның белән. Шул татарча, менә шулай сезнең белән сөйләшкән кебек татарча сөйләшәбез, саф татар телендә. Мин аннан сорадым, ни өчен менә безнең Илеш районын шулай башкортлар дип әйтәләр? Сез менә ничек карыйсыз? Менә сез кем дип сорадым. Ул әйтә, мин башкорт, без башкортлар ди. Мин гаҗәпләндем, шуннан соң әйтәм, ничек инде алай була? Менә 2 метр буйлы сез, мин әйтәм, зәңгәр күзле, минем кебек сөйләшәсез, мин үземне татарча сөйләшәм дип уйлыйм. Шундый башкорт буламыни соң ул дип сорадым. Ул әйтә, була ди. Була. Булар әйткәннәр инде. Шулайдыр инде. Партия чиновниклары шулай, аның эше шулай булган бит инде ул. Һәм соңгы көннәренә кадәр ул бу үзгәрешне тарамады инде үзенең. Шулай, менә шулай дип әйтеп китте. Дөресен әйткәндә, Дөньяның аерма юк бит. Менә Башкортстанда син Уфада кайтып йөрисең. Аерма зурмы башкортлар белән? Булай аралашканда, театрда, радиода, телевидениедә. Менә минем өчен күргәнең бармы? Юк. Кырын караган кеше бармы сиңа? Юк инде. Татар булган өчен. Берсе дә алай карамый, әлбәттә, без үзебездә кырын карамыйбыз, башкорт, татар дип аермыйбыз бер вакытта да. Менә укыганда да теге безнең төркемдә дә башкортлар да бар иде, татарлар да күп иде бит инде. Бергә дус, бергә яшәдек. Тулай торакта да бернинди аермасын күрмим. Мин үзем башкорт телен аңлыйм, яза белмим әлбәттә. Аның кагыйдәләрен белмим инде мин. Әмма башкорт теле менә миңа аңлашыла. Һәрбер сүзен аңлыйм. Һәм соңгы сорау. Менә синең бик матур кызың бар, Ольга. Женя малай. Инде иптәшең башка милләттән. Бу балалар үзләре татар дип таныймы? Менә җанисәп булачак бит 21 елда. Менә шул синең малай белән кыз һәм теге укучы Саша үзен нинди милләт дип таныр икән? Кызыма килгәндә, ул татар телен аңлый, татарча сөйләшә дә, бик яхшы сөйләшмәсә дә, чөнки ул 7 ел Казанда яшәде. Әлеге көндә ул Төркиягә күчеп китте. Казанда яшәгәннән соң инде татар теле курсларына йөрде, үзе теләп
өйрәнеп, монда кайткач ул менә яхшымы, начармы, ансын әйтә алмыйм. Үзенең Оля дигән исемен Алия дип үзгәртте, Алия дип йөри үзен. Кызым инде менә 100% үзен татар дип исәпли. Һәм ул Төркиядә яши әле. Төркиядә яши. Димәк, җан исәпкә эләкмәскә мөмкин, ләгегә мөмкин. Женя, минемчә, ул үзен рус дип хис итә. Әтисе кебегрәк. Менә шундый тормыш агайны. Ерак Шәрекътә берничә дистә мең татар яши, яки татар катнашкан гаиләдә яши. Шуларның арасында Ира Таҗетдинова, хәзерге Ира Лазавик, укытучы, Татар конгрессының 3нче курултаенда минбәрдән чыгыш ясаган, һәм делегатлар белән Владимир Путин каршында чыгыш ясаган, һәм әле дә балалар тәрбияләү һәм барыбер милләт юлында кайтып йөрүче Ира Таҗетдинова белән без сөйләштек. Һәм онытмаска кирәк, аерылмаска кирәк инде, үзең дә балаларга да, укучыларга да аерылмаска дип әйтәсеңме? Рәхмәт, аерылмыйбыз әлбәттә. Без инде үз милләтебезне, үз телебезне онытмыйбыз.